Уже Рустам Абы, ну, в вашем лице уже штаб не первый год проводит мероприятия, да, ифтарларны кылдыру. Рахмат Бигзур каждый год как бы многочисленны. В этом году мы смотрим, альхамдулилля, не только молодежь, и также и более уже постарше люди пришли, балагащики. Это очень хорошо для нас, радует нас. Каждый год Рустам Абы просит, чтобы не просто вот пришли, поели, посмотрели друг на друга и разошлись, да, а вот как бы Рустам Абы, да, всегда есть какая-то фишка, да, вот такая определенная. Рустам Абы у нас, альхамдулилля, ну и он, и все его команда, ну, мы все знаем, что они все креативные, всегда какие-то необычные мероприятия проводят в необычном формате, вот, и нам всегда подсказывают, вот, и каждый раз Рустам Абы говорит, надо какую-то лекцию проводить. Вот, обязательно. Сегодня будет лекция здесь, ну, такая коротенькая. Будет еще в шатре лекция, когда будем кушать лапша. Там Даниал Хаджи приедет, тоже очень хороший такой имам, как бы знающий, да. Но сегодня Ислам Хазрат Валитов вам расскажет коротко, если не ошибаюсь, и о Рамадане, да и вообще об общих вещах. Свободная тема, да. Да, и вопрос-ответ. Да, может быть, у вас будут какие-то вопросы интересующие, потому что это не просто вот, да, Ислам Хазрат Ихляс Лакишейн, да, и настоящий имам, как я его считаю, мулла, но здесь не просто вот мулла рассказывает. Если у вас есть какие-то вопросы религиозного характера, да, ни в коем случае без всякой политики, да, без всяких вот этих, все, Рамадан идет, мы должны разговаривать об Аллахе, должны разговаривать об его посланнике, пророке Мухаммаде, саллаллаху алейхи вассалям, о порядке, о мусульманах, мы должны на эти темы поднимать. Ну, то вот, пожалуйста, 20 лет, 25 лет стажа, Ислам Хазрат, я думаю, ответит на многие ваши вопросы. Рахмат Бигзур. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Всех я вас приветствую традиционным исламским приветствием. Мира вам, милость Аллаха и Его благословение. Ну, мы на каком языке общаемся? На русском, на татарском? Как вам удобнее? Татарша. Татарша сөйлейбіз, да? Хаммасы аннайма yok mu bütünüгіз? Не все. Ну, значит, и так, чуть-чуть нужно и на татарском языке, и на русском языке, чтобы формат такой у нас не менялся, смешанный. Әзірәк кенә татарчада сөйләрбез, урысчада сөйләрбез. İnşallah Allah subhanahu ve ta'ala yardaman verir. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'd. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Her birlerinizne İslam selamı bilen selamlayım. Allah subhanahu ve ta'ala'nın rahmeti hem bereketi her birimizge mübarek bulsun. Elhamdülillah, bugün bizde 14. Ramazan Şerif ayının günü 1939 yıl. Ramazan Şerif ayı Allah Subhanahu ve Teala bizlerge Kur'an-ı Kerim'inde bayan ete eyyâmen ma'dudat deb aytdi. Eyyâmen ma'dudat degenin manası Allah Subhanahu ve Teala aytdi hesaplı günlerindeki Ramazan Şerif yaki 29 gün bula, yaki 30 gün bula. Allah Subhanahu ve Teala в Священном Коране сказал следующее: «Шахру Рамадан, аллади унзила фихи al-Qur'an, hudan lin-nasi wa bayyinatin min al-huda wal-furqan, faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu». Сурат Аль-Бакара в 183 аяте Allah Subhanahu ve Teala приказывает каждому мусульманину, если он уверовал в Аллаха Субханаху ва Тааля, произнес слова единобожия: «Ашхаду ан ла иляха илляллах, ва ашхаду анна Мухаммадан абдуху ва расулуху». И Аллах Субханаху ва Тааля говорит: «Шахру Рамадан, аллади унзила фихи Кур'ан». Bu izgi ayda Allah Subhanahu ва Тааля bizlerge, mümin мусульманларга еберди Kur'an-ı Kerim. Allah не посылает в этом священном месяце, в месяц Рамазане, священную книгу Кур'ан-аль-Карим. А что такое Кур'ан-аль-Карим? Кур'ан-аль-Карим – это руководство для мусульман. Күп адам баласы, мына мәҗлисләргә йөрибез, адам балалары белән сөйләшәбез. Без сөйләсәк, безгә әйтәләр: Кур'аның бармы? Өендә. Әлбәттә, хәзрәтем бар. Ну, бая күрик, аны.
Ул анда полкада инде. Күрсәтегез әле. Шуны күрсәтергә. Ва алейкум ассалам. Баракат. Күрсәткәндә тузанны китереп бирәләр миңа аны. Qur'an-ı Kerim Allah Subhanahu wa Ta'ala әйтә, "Худал линнас", ни өчен аны ебәрде Allah Subhanahu wa Ta'ala? Allah Subhanahu wa Ta'ala Qur'an-ı Kerimni ебәрде, адам баласы аның белән яшәсен, аның белән турсын. Allah Subhanahu Qur'an говорит: "Шахру Рамадан аллази унзила фихи аль-Qur'ан худал линнаси ва байинат минал худа валь фуркан". Allah Subhanahu wa Ta'ala ниспослает в священном месяце Рамазан, руководство для мусульман, священную книгу. И для чего она, это нужна книга? Это руководство, это наши законы. И мы должны читать, идти и жить по этим законам. Но когда я спрашиваю у людей, есть ли у вас книга священная дома? Они говорят: ну конечно, у нас книга есть. Я говорю: ну покажите мне ее. И когда начинают они искать, они ищут, там где-то они в большом, да, хорошо, они его уважают, значит, ставят на полку. Я говорю: ну подай мне эту книгу. И она становится пыльной. Но я делаю вывод, что эта книга уже давно не берется в руки, она не читается и с ней не руководствуется. А для мусульманина небесная книга — это настольная книга, ежедневная книга, которой он должен читать и пользоваться, и всегда опираться на священную книгу Кур'ан аль-Карим и высказыванием пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям. И Аллах Субханаху ва Та'аля говорит, для чего же он ее не спаслал, эту книгу? Худал линнас, чтобы люди не сбились с прямого пути. وَبَيِّنَاتِ مِنَ الْهُدَى وَالْفُرْقَانِ. Allah Subhanahu wa Ta'ala не гиберді Kur'an-ı Kerim'ni. Adam balası halalni ham haramni tanır üçün. Для того, чтобы люди понимали, для того, чтобы разъяснить мусульманам, что такое дозволенное, халяль, и что такое запретное, харам. فَمَنْ شَهِدَ مِنْكُمُ الشَّهْرَ فَلْيَسُمْ. Если, Аллах Субханаху ва Та'аля говорит, фальясум, это приказная форма глагола с арабского языка, поститесь. Әмір итті Аллах Субханаху ва Та'аля, рузагызны тутугыз. Әмір булгашнан мухтарам джамаат, Аллах Субханаху ва Та'аля Kur'an-ı Kerim'inde fi'l, әмір білән китергән нәрсәне, bu bizlərə фарыз değildi. Когда Аллах Субханаху ва Та'аля в Священном Коране приказывает мусульманам, то это является обязанностью мусульманина. И кто увидел новый родившийся полумесяц, фаль ясум, фа литтакид. Здесь идет еще усиление приказа. Если кто-то вот арабский чуть-чуть изучал, фаль ясум — это усиление приказа Аллаха Субханаху ва Та'аля. Так поститесь же. Если на русском языке перевести. Не просто поститесь, так поститесь же. Идет приказная форма глагола. И вот шунун үшін, мухтарам джамаат, альхамдулиллах, шбу изге айларны bizler бушка үткәрергә тиешле түгел. Вот рахмәт, кем әйтте, кем җиде бу кешеләрне, кем әйтте, что безгә не просто ашап кына китергә кирәк монда. Өйдә ашларыбыз бар, альхамдулиллах, һәрберебезнеке. Берәр нинди дәрес, берәр нинди изге сүз алып китсәк, менә бу безгә нур өстенә нур. Рахмәт руководителю, спасибо, что он не просто собрал в этих стенах муфтията, альхамдулиллах, но еще какую-то пользу он хочет взять из этих стен. Не просто покушать. Все мы можем и дома покушать, и везде покушать. Цель наша не прийти покушать, а прийти приумножить свои знания. А пророк Мухаммад саллаллаху алейхи вассалям сказал: «Утлубул ильма миналь махди илаль лахди». Пейгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалям изге сүзләр әйтте. Илемнәрегезне арттырыгыз диде, бишектән ләхәткә куйганчыга хәтле. А пророк саллаллаху алейхи вассалям сказал следующие слова: «Приумножайте свои знания от колыбели и до погребальной жизни».
Никогда не поздно. Кайсы бирләре әйтәват, мин инде яшәдем бик зак, менә инде картайдым. Миңа Аллаһ Субханаһу ва Тааляның урынысы нәрсә булыр? Юк, җәмәгать. Тәүбә дигән нәрсә Аллаһ Субханаһу ва Тааляныки ачык. Если мы будем думать, что Аллах нас уже не простит, мы преклонного возраста, как вот мы жили, так и все продолжаем, так мыслить, так думать нельзя. Двери Аллаха Субханаху ва Тааля открыты. И Аллах Субханаху ва Тааля принимающий покаяние. Аллах Субханаху ва Тааля Кор'ан-ы Каримендә безләргә баян итә: "Тубу илаллахи таубатан насуха." Тубу дигәне тәүбә кылыгыз дигәне Аллах Субханаху ва Тааляга. Тәүбә кылыгыз. Аллах Субханаху ва Тааля мин афу иткуче мин диде. Аллах в Священном Коране говорит: покайтесь Всевышнему Творцу Аллах Субханаху ва Тааля, и Аллах любящий тех людей, которые каются. И вот этими словами Аллах Субханаху ва Тааля открывает нам ворота рая и закрывает нам ворота джаханнама, ада. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من 1000 شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام. Sizlik күрергә бик шат. Безнең Диния назаратының менә кичкенә генә шундый чадырында бергәләшеп Рамазан шатлыгын уртаклашабыз. Барыгызга да тагын бер тапкыр хуш килдегез дип сәламнарыбызны җиткерәбез. Аллаһ Субхана ва Тааля тоткан уразаларыбызны кабул кылса иде, теләгән хәерле изге максатларыбызга ирешүне барыбызга да насыйп әйләсә иде. Хәерле кич, менә булай Мәскәүнең уртасында, менә булай татарча сөйләшеп, татарча җыелышып барсыбызда, булай намазлар укып, ул үзе бер бик зур шат, наверное, да? Шулай бит инде. Шуңар без менә, это единственный шундый как остров, без татарча монда сөйләшәбез, бүтән Мәскәүдә андый җир юктыр инде, да? Поэтому без менә пользуясь моментом, зур рәхмәт әлбәттә хәзрәт сезгә, сезнең помощникларга, бөтенләр белән элемтәдә бик яхшы утрабыз, значит. Но бүген безнең кичнең әзрәк шундый сәбәбе бар, да, сәбәбе бар. Менә безнең көч көне булды концерт. Она организовала, значит, крымские татары, и ул Дилавер дигән кеше, шундый предприниматель намада танышлары бараның. Ул организовал концерт тюркских народов. И менә без в конце тоже вмешались, инде оказали содействие, тоже штабом анда без булды күп кеше. И шунда без концертта безнең шундый фикер тулды бергә җыелышырга тагын. Потому что менә без карачаевлар җырладылар. Значит, нагайцы, кумыки. И менә практически без анда барбызны да барбыз утырып аңладык. Соңгы вакытларда Россия Федерациясында республикалардагы туган телләргә һәм халыкларның туган телләренә карата булган мәсьәлә бик кискенләнеп китте. Бүгенге көндә изге Рамазан көнендә әлбәттә сәясәткә тирән кирип сөйлисе килми, әмма ләкин бу хәл бөтен мөселман дөньясын, бөтен Россия Федерациясында яшәүче халыкларны бик зур борчуга салды. Шуңа күрә хәтта бу бүгенге ураза тотучы мөселман кардәшләребез дәдә чагыла һәм шулай ук менә кичке ифтарга җыелганда аларда шундый фикерләр туа башлады. Біз провели вечер памяти Мурата Аджи.
И шунда, Гаяров собрал, значит, вот жилыштык біз яшьлерде, и шунда собрались тюркские народы. Именно шунда біз тоже сөйлештік, һәр бір кіші әйткен, анда сөйлештік біз үз тілде, да? И вот шунда біз практически барыбызда утырып, барыбызда біріміз аңнап отырдық. Вот. И шунда біздің шундай фикір туды, мына шулай ифтарда обязательно шулай жиылышып, бір күн инде шундай совместный ифтар тюркских народов Мәскәүдә инде, да. Мындай біздің жиылыш бірінші тапкыр, да, в таком формате. Біздің хәзер, значит, планнар буенча біз хотим инде менә молодежные организации, молодежных лидеров тюркских народов, тагын отдельно жиырга, значит, вот. И шундан соң, значит, вот все-таки мында инде вот отталкиваясь от выступления Ильдаровой, да, что тюркские народы, менә безнең бит тел барбар менә без, это же безнең бер тарих, да, почти бер милләт, можно сказать, что в каким-то, значит, шуңар без бергә булырга тиеш, наверное, бер 50 елдан, 100 елдан нәрсә булыр менә, да, если уйлап торга, да. Вот шуңар тюркские народы, тюркские яшьләр бергә булырга тиеш, значит. Вот шундый безнең бүген фикер инде. Шуңар сезгә барыгызга да килгән өчен, за то, что откликнулись, менә монда практически представители всех тюркских народов бар, да. Вот, поэтому зур рәхмәт. Хәзер без көтеп калабыз сезгә кунакка килергә. Çadırda alay söz alğanım yok. Lakin Rüstem Efendi bik kirekli bulgan tiren meseleni başlaganga görə min də bir neçə cümlə bilən gənə özümün fikrimni sizə җиткерәсем килә. Менә Расул Гамзатов Хаҗга баргачтан анардан гарәпләр сырыйлар икән. Менә син инде Дагестаннан килдең, бик атаклы шагыйрь, язучы кеше, бөтен Кавказ белә сине диләр икән инде. Менә Кавказ белән гарәп илләрендәге мөселманнарның айырмасы бармы? Сез шул айырманы күрдегезме дип сораганнар икән. Расул Гамзатов буларга менә шундый җавап биргән. Безнең Дагестанда дигән 40-тан артык минде күп манда бик күп милләтләр яши дигән. Ләкин без барыбызда bir республика булып, bir җумһурият булып яшибез дигән. Гарәп дөньясы дигән, барда бер телдә сөйләшә дигән. Ләкин 40 дәүләткә аерылып беткән дигән. Берсен тыңламыйлар дигән. Менә аерма шул дигән. Менә без дә күрәбез, безнең күрше халыкларда безгә үрнәк булып торалар. Күп эшләрдә, алардан да күреп, аларның тырышуларыннан бит үзебезгә дәрес ала белергә кирәк. Менә без гасырлар буена бергә яшәгән, рус телендә сөйләшкән милләтләр бар, аларны славян халыклары дип әйтәләр. Алар берсенә берсе бик ярдәм биришеп яшиләр. Телләре дә бик якын, диннәре дә якын дип берсен-берсе тарталар. Ә менә төрки дөньяның менә берләшүенә әле күп эшләребез каршыбызда бар әле. 20 ел элек, Разгат абый дип сез беләсездер, элегрәк Абдулла Типов Төрки халыклар конгрессын җыештырып бер оешма булдырылган иде. Аннар ул оешма югалып китте. Ул оешманы бер кемдә җыештырып, теге эш дәвам итә алмады. Менә сезнең безнең илебездә, Дагестанда күп төрки милләтләр яши, күп төрки халыклар яши. Һәм сез менә шуларны берләштерү нияте белән матур гына теләгегез бар икән. Әлбәттә бу бик матур теләк, матур ният. Аллаһ Тәала сезне бу хәерле ниятегезгә ирештерсен. Чөнки дөньяда төрле саннар бар. Кемнәрдер 350 миллион, кемнәрдер 400 миллионга якын төрки халыклар яши дип әйтәләр бит инде. Һәм әлбәттә бу бик зур мирас, бик зур мәдәният, бик зур тарих. Һәм хәзерге чор бөтен халыклар әйтәбез. Менә глобальләшү чоры, күп милләтләр, күп халыклар үз аңын, үзенең гырыф гадәтләрен югатып бара. Һәм моның өчен бик күп
хезмәт, бик күп мал дөньяда эшли. Шуңа күрә дә яшьләребезгә дә бу милләтләребезнең матурлыгын саклаган иске гореф-гадәтләрне, әдәпләрне күрсәтә алу, аны бер милләт тә үзе генә башкарып чыга алмый. Ул бик авыр йөк. Менә бергәләшеп без аны эшләсәк, ул матур булыр иде. Һәм сезнең тәкъдим итүегездә мин башка тәкъдимнәргә караганда бер артыклык күрәм шунарда. Әгәр дә аны хөкүмәт кушып, дәүләт кушып эшләтсә, ул бер нәрсә булыр иде. Кайчан аны менә шундый сезнең шикелле милләтпәрвәр кешеләр, ватанын, милләтен яраткан кешеләр һәм җәмгыять эшлеклеләре үзләре тәкъдим итеп булдыру. Менә монысы инде тагы бигрәк тә кадерле, бигрәк тә баһалы, баһасыз дип әйтергә тәкъдим. Һәм шуңа күрә моны булдыру, менә Рөстәм абыйда, яныгызда Гайр абый, башка абзыйларда бергәләшеп эшләвегез хәерле сәгатьтә булсын. Аллаһ Тәала бу эшләребездә дә хәерле ярдәм бирсен. Аллаһ Субханаһу ва Тааля безне төрле милләт иттереп яраткан. Һәм менә Коръән Кәримдә, аят кәримәдә дә без күрәбез. Аллаһ Тәала безгә әгәр дә көчләп, тагып, бер дин белән генә яшәтә торган халыкта булдырыр иде, ләкин Аллаһ Тәала алай эшләмәде. Аллаһ Тәала безгә һәр бер кешегә, һәр бер милләткә дип әйтергә дә була торгандыр, ихтияр бирде. Менә хукукың бар синең сайларга. Шулай булса, без бу дөньяның матурлыгын күреп, бергәләшеп, матурлап, бер сафта бергә туры адымнар белән алга таба барырга тырышырга кирәк. Һәм менә күбрәк тоткан уразаларыбыз, халкыбыз файдасына булсын, намазлар, вагазлар туган телебездә булсын дип, бүген менә Мәскәү татар җәмгыяте Ямалиев Рустам Фаизович җитәкләгән ифтарга кардәш төрки халыкларны җыйды һәм бу безгә бу кичәне татар телендә алып барырга мөмкинлек бирде. Монда күп санлы Россия, төрки халыклары бар иде. Татарлар, башкортлар, карачайлар, балкарлар һәм инде әлбәттә Мәскәүдә яшәп ятучы башка төрки дәүләт вәкилләре, азәрбайҗаннар, төрекләр, хәтта Кытайдан килгән уйгырлар да бар иде. Бу безнең уйлавыбызча тагын бер мисал булып тора. Тел мәсьәләсе безне барыбызны да борчый һәм инде дуга кылганда мөселман халкы бу мәсьәлә уңай хәл ителер. Россия Федерация субъектлары телләре һәм халыкларның туган телләре факультатив дәрәҗәгә күчерелмәс. Алар нигезендә белем алу Россия кануннары нигезендә тулы хукуклы дәрәҗәдә алып барылыр дип ышанасы килә. Безнең менә илебездә 200-гә якын милләт яши. Һәм бу бик зур байлык. Һәм шул милләтләрне сакларга без тиешбез. Аллаһ Тәала мин сезне төрле халык, төрле кабилә иттереп яраттым дигән, бер-берегезне таныгыз дигән һәм изгелектә узышыгыз дигән. Менә шул изгелектә узышып, яхшы хәерле эшләр кылып йөрергә Аллаһ Субханаһу ва Тааля һәр кайсыбызга насыйп әйләсен. Менә бу эшне башкарган кешеләрдән Аллаһ разый булсын. Менә хәзер Әнәс хәзрәттән үтеп сорарбыз. Ул Коръән укып, иншалла дуга кылып, менә шул мәрхүмнәребезне дә искә алып, аларга барсына да иншалла дуга илешер. Рәхмәт. لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. إلهي أمين. إلهي أمين. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم ربنا يا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم
وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم واهدنا إلى الحق وإلى الطريق المستقيم وببركة القرآن العظيم وبحرمة حبيبك ورسولك الكريم واغفرنا يا رحيم واغفرنا يا كريم واغفر لنا ذنوبنا بفضلك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين يا رب العالمين يا حي يا قيوم Üzerinden bulgan rahmetinle ümit ediyorum. Şu bereketli bulgan mecliste, iftar meclisinde, şu cemaatle birge okunmuş ve tınlanmış Kur'an-ı Kerim ayetlerinin hakkı hürmeti, asıl bulgan necebe, çokların yürüstürsen gidip ve mâ ersennâke illâ rahmeten lil alemin. Hak Resulümüz, sevgili Peygamberimiz Muhammedin Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'nin ruh saadetlerine haberlerini kılıp hem ehli beyti ve sahabe-i kiram hem varsa muhterem bulgan ensar ve muhacizatlarının ruh saadetlerine eriştirilmişler. Hazreti Adem aleyhisselam, Hazreti Havva'nız hem Allah'tan tutken kullu enbiya'i vel murselinin ya Rabbil alemin ruh saadetlerine eriştirilmişler. Ya Rabbil alemin şular bizlerden dua etken Ümmül Mü'minun Meryem anamız, Hadice anamız, Asya anamız, Fatıma anamız, Sara anamız, Hacer anamız, Ayşe anamız, Nefise anamız, Emine anamız ya Rabbil alemin üzerine rahmetinle o saadetlerine eriştirip bana şadlıklar edin. Bizlerden dua etken olup olgan ustazlarımız, evliyalar, şehitler, müşayihler ya Rabbil alemin ruh saadetlerine eriştirip bana şadlıklar edin. Hürmetli cemaat, herkesimizden, sizin herkesinizden dua etken, hürmetli bulgan yakın, kadirli bulgan analarımız, atalarımızın, baba ebiler, ve kız tuğanlarımız, şuur safından katmayan şehit bulup gitken yakınlarımızın Allah Rabbil alemin. Şu izgi mübarek ya Rabbil alemin Ramazan şerif gecelerinde kılgan dualarımızı kabul kılıp ruh şeriflerine eriştirip ruhlarına şad kılgan edin. Kabirlerin nurlu kılsan idi, dar kabirlerin keng kılgan edin, ağır toprakların yengil kılgan edin. Oluk bulgan yevmel mahşer gününde Allah'ın dünyalıkta kılgan izgamellerin, kılgan ibadetlerin, üzerinin rahmetinden kabul kılıp, kimselik bilen kılgan günah ve hataların gafu kılıp, Kur'an-ı Kerim ve Peygamberimizin ümmetine bulacak şabatına erişirge nasip kılsan gidip. Ya Rabbil alemin, cümlemizge, milletimizge, yakın bulgan ailelerimiz, yakınlarımız, tuğanlarımızga, din İslam'daki bir yıllar yaşarken nasip kılgan edin. Takvalar cümlesinden bulup, ahırlarımızını hayırlı kılıp, ya Rabbil alemin, ahirette bulgan mengi rahmetine erişirge nasip kılgan edin. Tenlerimizge sağlık, turmuşlarımızga tanışlık, imillik, ballarımızga, nuk balacaklarımızga tevfik, şefkat ve istikamet, kilesi hayatımızda ya Rabbil alemin, üzerinin ulu rahmetinden hayırlı yaktan rızayını nasip kılsan edip, şu aylarımızda, üzge aylarda da kılgan izgiliklerimizni, kılgan ibadetlerimizni ya Rabbil alemin hüsn rahmetinden kabul kılgan edin. Allahümme Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azabennar. Fakşarna yevmel kıyameti ma'al abrar bi rahmetike ya erhamir rahimin.